Дәүләт Думаһы Россия Конституцияһына үзгәрештәр индерү тураһындагы законды кабул итте. Үзгәрештәр нимәгә юнәлтелгән? Ошо хакта һөйләшербез бүген. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байғусҡаров. Зариф Закирович, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, Конституцияға үзгәрештәр индереләсәк һәм ул үзгәрештәрҙе тәүсиратта Дәүләт Думаһындағы һеҙҙең ҡатнашлыҡтағы комитет ҡараған. Ниндәй бәхәстәр булды, ҡыҙыу барҙымы был тикшереү? Әйе, беҙҙең комитет битендә төп комитет булып һанала Дәүләт Думаһында һәм беҙ уны ҡораныҡ, бөтәһе 7 тапҡыр йыйылыштыҡ, оҙаҡлап ултырып бәхәсләштек. Ул нисек барҙы асанда, мына шул битен төҙәтмәләр кертеләр дә битендә, шул көҙәткән кеше битендә үҙе килеп һөйләй инде, ни төҙәтмә, ул нимә бирәсәк беҙҙең ил өсөн, халыҡ өсөн. Беҙ уны битен һорау бирәбеҙ, ҡарайбыҙ да бит, һунан тауыш бирәбеҙ инде. Ҡайһы бит төҙәтмә битен кире ҡағабыҙ, ҡайһы битен уны кире мында китергә тип шул дип һәр бер төҙәтмә буйынса айырым эшләнек инде. Һунан китеп шуның яртыһын күберәгенә кире ҡаҡтыҡ бит инде, шул яртыһын кире төҙәтмәгә кертергә дип ҡарар сығарҙыҡ. Тәүсиратта беҙ социаль өлкәләге үзгәртмәләр тураһында, үзгәрештәр тураһында һөйләп үтәйек әле. Улар, был социаль өлкәләге үзгәрештәр беҙгә ниндәй мөмкинлек бирә? Беренсе уҡыуҙы ҡарағас бит, икенсе уҡыуҙан алда беҙ мына шул үҙебеҙҙең уртаға сығып һөйләштек халыҡ менән бит, уларҙың фекерен белештек. Ниндәй уларҙың теләктәре бар, ниндәй үзгәрештәр улар кәрәк дип уйлайҙар. Мына иң күбеһе халыҡтан өндәшкән әйтеләр, шул социаль өлкәлә кәрәк дип үҙгәрештәр дип. Шуға ул үзгәрештәр кертелде. Беренсе сиратта унда бит беҙ яҙып тәҡдимдә кереттек. Йылына бер тапҡырҙан кәм түгел пенсиялар индексациялана тейеш тип. Һәм шунан башҡа дағын шунда пособиялар битендә, шунда түләүҙәр битендә йәш ғаиләләргә, балаларға тоже улар йыл һайын күбәйеп барырға тейештәр дип. Яғни 90-сы йылдар кимәлендәге 50 тохом булып ҡалмаясаҡ артабан. Әйе, былай булмаясаҡ. Мына һорау туа бит шунда, ул ни өсөн улар кәрәк дип, улар бит законда мөмкин дип. Әйе, законда мөмкин. Мына беҙ закон ултыра бит ҡабул иткәнек, но беҙҙең бит ҡайһылыҡта килеп сыға, әгәр дә бит беҙҙең илебеҙҙең хәл насар булһа, экономик яҡтан насараҡ булһа, мына нефттең хаҡы төшһә бит аҡса килмәһә бюджетҡа, или һалымдар кәмәһә, ул ваҡытта бит социаль өлкәлә ул индексацияланмай торғайны ул. Шундай да хәлдәр булды бит инде. Ул законы бит үҙен тоғатылып тора пока действиеһы. Шундай хәл, әгәр дә беҙ аны конституцияға керетһәк, ул ваҡытта унлай мөмкин булмаясаҡ. Сөнки ул конституцияға керһә бит ул гарантия буласаҡ инде, что яҡлаулы буласаҡ. Яҡлаулы буласаҡ һәм уже ул дәүләттең бурысы буласаҡ. Шуның шул яҡтан ул бик отошло инде халыҡ өсөн кәрәкле. Һәм ғаилә институты ла Конституция тарафынан яҡлана. Айырыуса балалар тураһындағы закон ҙур бәхәстәр тыуҙырғайны. Бына был сара ни тиклем мөһим икән? Ул бик мөһим беҙҙең дәүләт өсөн, халыҡ өсөн, сөнки мына йәш беҙҙең бит быны үтеп килә, улар бит бары сит илдә ҡарайҙар бит, унда нисек йәшәйҙәр. Сит илдә бит ҡайһы илдәрҙә бар бит, ҡатын араһында ла була бит ғаилә, ирҙәр араһында ла бит ғаилә тыуҙыралар бит. Ул әлбиттә дөрөҫ түгел. Шуның өсөн мына беҙҙең төп законда ул нимә ул ғаилә? Ул мына ҡатын-ҡыҙ менән ирҙең араһындағы шул килешеү нигеҙендә һалынға тейеш. Һәм уларҙың әлбиттә балаһылары булырға тейеш. Шулай булһа ғына ул ғаилә тип һанала. Беренсенән, икенсенән, онда яҙылған бит балалар беҙҙең бит дәүләттең ҡарамағында булырға тейеш тип. Һәм әлбиттә мына социаль сетәрҙә мин уҡыған булды бит инде. Уны бит ҡабул итһәләр, дәүләт бит балаларҙы аласаҡ дип үҙәнеп яҙғандары булды. Улай түгел, унда беҙ яҙҙык бит. Әгәр дә бала ата-әсәһе ҡала икән, или ата-әсәй ятим ҡала икән, или ҡараһыҙ ҡалһа, шул ваҡытта дәүләттең бурысы ул баланы алып, үҙ өҫтөнә алып, аны үҫтерергә, тәрбиәләргә дәүләттең бурысы буласаҡ дип. Тағы бер тапҡыр әйтәбеҙ, ҡараулы һәм яҡлаулы буласаҡ. Булырға тейештәр. Һәм әлбиттә анда бит ул беҙҙең менә йәш ғаиләләргә ярҙам сифатынан да бит дәүләттең бурысы шул балаларҙы күтәреүҙә ярҙам итеү. Һәм дәүләт теле тураһындағы пунктта моғайын аныҡлауҙы талап итәлер, сөнки милли республикаларҙа был йәһәттән төрлө фекерҙәр булды. Бына аныҡлап үтәйек әле. Дәүләт, рус теле, дәүләт теле. Ә милли республикаларҙың телдәре был йәһәттән ниндәйҙер кәмселек кисермәҫме? Беҙ үҙгәрештәрҙә бит яҙып ҡуйҙыҡ. Рус теле бөтә Рәсәйҙә дәүләт теле буласаҡ дип. Шул ваҡытта беҙҙең бит шунан һуң тағы икенсе статьяла яҙып ҡуйҙыҡ. Һәр бер республика туған телдәрҙе дәүләт теле итеп ҡуйырға хаҡы бар тип. Үҙең республикаһында. Һәм ул телдәр рус теле менән бер тигеҙ булырға тейеш тип. Ул булһын дәүләт ойошмаларында булһын ул муниципаль берәмектәрҙә булһын ул бөтән учреждениеларҙа улар бөрөк тигеҙ алып барырға тейештәр. Минең ҡарамаҡҡа ул бик һәйбәт, сөнки
Безнең элек бит ул төп законда ондай корылмаган, ондай нәмә юк иде ул. Тагын да бит инде язылды, без аны кереттек. Туган телдәрдә өйрәнүгә һәм уларны үстерүгә дәүләттең бурычлы ярдәм итәргә тиеш дип. Гарантия бирелә тагын бер тапкыр әйтәбез. Булырга тиеш дип. Мин карамакал тоже моны һәйбәт буласак, чөнки телдәрдә үстерергә кирәк бит. Телдә үстермәһәң, дәүләттең ярдәме булмаһа, әлбәттә телдәр улар бетәчәктәр. Һәм айрым пункт ул президент вәкаләтләрен сикләмәүгә кагыла. Бу турыда төрле фикерләр булды, шулай да һезнең фикер регламент булырга тиешме, юкмы? Безнең бит монда 2 тәкъдим булды уның буенча. Беренчеһе моны теге 2 тапкырында күбрәк бит хәлләргә тиеш түгәндә алып ташларга дип тәкъдим булды. Икенчеһе булды моны шул нидә бит үзгәрешләрдә керткәс. Тагын да хәлә булганда әлеге булган президенттың да хукугы булырга тиеш, бөтә менә бер юсыкта тагын да хәлләргә тегене кандидат булырга тигән. Без беренчеһен без уйлаганда улай кирәкмәй дип, чөнки ул 2 тапкырдан күбрәк дигәнне мәне алырга кирәкмәй дип, но икенчеһен без аны кабул иттек. Ну ул бит теге әлеге вакытта булган бит безнең президентыбыз дагы булырга тиеш дигән хуй түгел ул. Уның хукугы буласак, ул аны 21 елда үзе карасак, тагын да барагамы, бармаскамы. Әлбәттә ул бит безнең дәүләттең хәле ничек буласак, дөнья кемәлендә ниндирәк хәлләр булса, шулда була. Менә минем үзем шәхси фикеремдә алганда, әгәр дә ул үзе тагын да барһа, әлбәттә безнең Россия өчен, безнең ил өчен һәйбәт булса. Чөнки менә күп кенә кешеләр бит инде аны күрмәйләр, нинди хәлдә ине бит 90 елларда безнең хәлебез бит, илебез ничек хәлдә ине. Бездә бит хугыш бара ине бит, бездә шундай инфляция бит зур бит инде. Кеше бит шакы түләмәйләрне бит инде. Бездә закондар эшләмәйне бит инде. Менә хәзер бит менә безнең Владимирның эшләү дәврендә бит барыбер хәзерге вакытта һәйбәтләнде. Һәм безнең илебез хәзер көчле. Һәм әлбәттә ул булһа, минем карамакка безнең илебез тагын да алда барасак. Һәм бу яһәттән ул үзенең фикерен дә белдерде, шулай бит, ошо үзгәрешләр буенча. Ул да әйтеп үтте бит инде. Тагын да менә бер һорау туа бит инде. Ни өчен менә шундый бит инде гарантиялар элек бирелмәгән дигәндә һораулар халык биреп тора. Менә ни өчен? Чөнки ул вакытта бит 27 ел элек безнең илебезнең хәле насар иде. Көрсек хәлдә инек бит инде. Шуның өчен безнең теге дәүләт бит гарантия бирә алмай иде. Менә хәзер безнең илебезнең хәле уже һәйбәтләнде. Һәм менә шул бит инде сулык социаль пособиялар, сулык пенсия буенча бит инде безнең уже гарантия бирә ала безнең илебез. То есть ул халыкка ничек кенә хәлләр булган хәлдә ул түләнеп барасак, ярдәм буласак дигән сүз. Һәм яңарак шулай ук ил башлыгы журналистларның 3нче дөнья һугышы ихтималлыгы турасындагы һорауына без кабатлай алабыз дигән җавап биргәйне. Бу әлбәттә ул Рейхстагта язылган бер солдаттың язуын цитата итеп килтерде. Шул вакытта ил башлыгының бу фикере бына күп кенә тикшеренүләр белән дә тап килә. Чөнки бына бөтә Россия халык фикерен өйрәнү үзәге мәгълүматлары буенча респондентларның 70%-тан артыгы үзен илгә дип исәпләй икән. Һәм бу яһәттән яхшы әлбәттә, әмма шулай да безнең халык тыныс һәм хугышсыз дөньяда яшәргә килә һәм буга хакы ла бар, шулаймы? Килешәһегезме? Әлбәттә, менә безнең бит Башкортстанда нинди генә куркынычлы хәрәсәгә һәр вакыт бит инде без дәрәү торып бит инде якларга барганыбыз. Шуның турында безнең илнең президенты Владимир үзе әйтеп үтте. Бер үзенең сыгышында бер һорауга җавап биргәндә Башкортстанда 16 яшьтән югарырак булган, дурак булган ир-егетләр һавай атка менеп Францияда менә хугышырга барлар дип һәм безгә шундай алар дур роль уйнар дип әйтте. Шуның өчен әлбәттә шундай куркынычлы булса без бетәбез әйтербез һәр вакыт безнең ата-бабалар рәхмәт. Но иң мөһим безнең хугыш булмаган. Әлбәттә менә безнең битне бурысыбыз балаларды шул туган илдә һөеп битне тарихыбызды һөеп үстерергә тиешләр. Алар бергә тиешләр битне кем аларның ата-бабалар булгандар. Ничек улар ошо йөресен битне кан куйгандар. Һәм бу да шулай конституция тарафынан яклана. Әлбәттә шулай дип без аны бит белән күрһәтик конституциялла. Что дип безнең битендә шул тарихта битендә илдә бит илсен хугышкан бабайлар, ата-бабаларның битендә тарихны акларга тиеш бит. Һәм әлбәттә ни өчен белән яздык, чөнки менә соңгы вакытта каршы кайбер илләрдә битендә безнең Россиянең илебезнең битендә баһан төшерергә тырышалар. Хугыш вакыт еңүдә битне фаштарман безнең ролебез булмады әйткәндәре бар. Ул дөрес түгел, әлбәттә ул бит тарих дөреслеккә килмәй. Шуның өчен тарих дөреслек булырга тиеш дип бит яздык инде. Безнең аның балаларыбыз һәм бүтәннәрдә белергә тиештер утырлар. Һәм айрым интернет портал булдыру турасында ла һүз булгайны, шулай бит. Ул бит әйткән үзенең мөрәҗәт мәһәндәлә безнең илнең президенты.
Буларга да бит шунда тарихи барта алты битендә. Шул онда булгач бит фильмдар, бөтен тарихи документтар безнең илдә генә түгел, бит чит илдән дә кирәк икән алар алып укый алалар дип. Ул әлбәттә кирәк, чөнки безнең киләһе буыннар өчен бик кирәк бит ул. Һәм Дәүләт Думаһындагы үзгәрешләргә килгәндә депутаттар тәкъдим иткәйне кабаттан хәйләләр үткәрергә дип. Әмма бу тәкъдим үтмәне, ни өчен үтмәне һәм һеҙҙең фекер бу йәһәттән? Әйе, онда фекер белән булганны, безнең Александр Калинаны керткән фекердә. Унан үзенең кире алды, шул итеп керткән үзгәрешләр. Шуга бергә тавыш бирә алмадык. Ну, ни ул кире алды, чөнки безнең менә бердәм Рәсәй фиркаһы, безнең теге Гадел Рәсәй фиркаһы һәм ЛДПР улар риза булдылар. Коммунистлар фракцияләре риза булмадылар. Улар әйткән безгә каршы дип. Шуны әйтте бит инде президент. Әгәр дә улай булгас, бетәгә дә риза булмагас, ул кирәкмәй дип. Чөнки бетәгә дә риза булса, ул кирәкән дип әйтте. Шуга ул кире үзенең битен төзәтмән кире алды. Минең шәхси фикерем булса яхшырак булыр. Ни өчен? Чөнки Мына хәзер бит яңа конституция үзгәрешләре белән килгәндә, безнең бит Дәүләт Думаһына яңа вәкаләтләр бирелә. Яңа, чөнки мына без бит элек тик хезмәттән бит рейтингына халаганда катнашак, һәр бит оны бит куясак без. Оның урынбасарларын куясак без. Һәр бит министрда куясак без. Әлбәттә, ул бит зур шундай президенттың бурычлар тора безнең алда. Минем карамакка халык үзенең бу бурычларын үтәргә бит үзенең кешеһен бирергә тиеш. Шулай итеп Дәүләт Думаһы үзгәрешләр турында законда кабул итте, әмма бу тулыһынса конституцияле үзгәртелгән дигән һүз түгел, киләһе адым ниндәй? Киләһе адым аны бит канык битендә безнең Совет Федерациясы канык битендә. Хәзер бит аны карасак, бит конституция суд карасак, һәм президент бит аны карасак, култама куясак. Но шулай булһа, иң мөһим безнең һүз халыктан тора. Ул талап бит безнең ил президенты әйтеп үтте. 22 апрельдә бит тавыш биреп булсак шу конституциягә, халык килеп үзе битендә әйтергә тиеш. Ул үзгәрешләрне хуплаймы, хупламаймы? Халык хуплаган сакта гына ул үз көченә керәсәк. Менә шул бик мөһим, монда иң мөһиме шул. Шуның өчен минең менә шул халыкка һорауым бар инде. 22 апрельдә ул ял көне буласак, ул теге эш көне булса ял көне дип игълан ителәсәк, без ул талап үзгәрешләр керттек. Килеп үзләренең фикерен әйткәннәр. Уларны хуплаймы, яки хупламаймы, уларның үзләре өчен килеп битне үзләренең фикерен әйтергә тиештәр. Чөнки ул безнең бу битне үзгәрешләр битне безнең бер елга гына, 2 елга түгел, азакка булсак, ул үзгәрешләр буенча безнең битне балаларыбыз яшәячәктер. Ул битне 30, 40, 50 елга алга буласак закон. Шуның өчен шундай һорауым бар халыкка. Һәркемнең фикере мөһим. Әлбәттә. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, эшегездә уңышлар теләбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, 22 апрельдә Рәсәйдә конституцияга үзгәрешләр индерү буенча тавыш бирү үткәрелә. Ошо хакта без Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байгускаров белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.